Җомга көн чыгарылышыбызны алга таба дәвам итәбез. Бу көннәрдә бәйрәмен каршылаучы һәр көнне ихластан котлап калабыз. Саулык, сәламәтлектә, һәр көнгә куанып, яшәргә язсын сезгә. Ә хәзер әйдәгез, безгә килгән хат белән танышабыз. Байлар сабасында яшәүче Сафиуллин Раил Наил улына 50 яшь. Кадерлебез, сине 50 яшьлек юбилеең белән чын күңелдән котлыйбыз. Сиңа тигез озын гомер, бәхет, шатлык, җан тынычлыгы, тән сихәте, саулык, сәламәтлек, эшеңдә уңышлар телибез. Ират бу чорда алдын-артын уйлап, акыл белән эш итә. 7 кат үлчәп, 1 кат кисә. Синең менә шундый матур чорың. Һәр вакыт шулай киң күңелле, ярдәмчел булып калсаң идем. Аллаһ насыйп итеп, сиңа алдагы көннәреңдә дә кайгы хәсрәткә бирешми, сәламәтлек белән гомер итәргә, балаларыңның шатлыкларына, уңышларына сөенеп, игелекләрен күреп, озын-озак яшәргә язсын идем. Рәхмәтләргә һәм рәхәтләргә төренеп яшәсәң идем. Яз бар, көз бар, җәй бар, кыш бар. Һәр кайсы алтын фасыл. Кеше өчен кадерлесе, әлбәттә, ярты гасыр. Яз да түгел, көз дә түгел, җәй дә түгел, кыш та түгел. 50 яшькә җитү һич тә кайгырырлык эш түгел. 50 яшь зур тау кыясы, аңа күпләр үрелә. Кыядан күк якыная, йолдыз якты күренә. Кырыслыгы ерагайган, җир мөлаем күренә. Без сине бик яратабыз. Иң изге теләкләр белән әниең Рәзифә, тормыш иптәшең Гүзәлия, улың Нияз, кызың Регина диеп тамамланды котлау хатыбыз. Байлар сабасында яшәүче Раил Наил улы Сафиуллинны ихлас күңелдән 50 яшы белән без дә котлыйбыз. Һәр көнгә сөенеп, бик бәхетле булып, тигез гомер итәргә язсын иде сезгә. Сез тормышта спортны бик яратасыз һәм әлбәттә инде гаиләгезне дә беренче урынга куясыз. 50 яшьне күпкә санамагыз, 50 яшь булсын бары этере. Бу тормышны яратып, аның бөтенлегенә куанып, сөенеп яшәргә язсын сезгә.
ышана алмыйм каман, сені тапқаныма. Жырлы бүләк тапшыруының бүгінгі шығарылышы ақырына якынлашты. Біз сізден де келер көндә якыннарыгыз исеменә якты эчтәлекле матур хатларны көтеп калабыз. Языгыз безгә, бәйрәмнәрне бергә каршылыйк. Бүгенгә сау булыгыз.